Кинотеатр, аквапарк, театр һәм концерт заллары эшли башлады. Татарстанда чикләүләрне бетерүнең 3нче этабына күчү бара. Таләпләр сакланырмы? Коронавирус темасы көн тәртибеннән алынмасмы? Без гадәттәгечә онлайн режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Күптән көтелгән яңалык 17 августтан, димәк, Татарстанда инде режим йомшартылуының 3нче этабына да кирип барабыз. Һәм иҗат әһелләренә, бигрәк тә безнең республика өчен әлеге яңалык миңа калса инде ул күпләрнең кәефен күтәргәндер. Дөрестән дә шулаймы? Фәнис әфәнде, менә нәрсәләр үзгәрәчәк һәм мондый яңалыкны ничегрәк кабул иттегез? Нәрсәләр үзгәрәчәк дигәндән күп кенә әйбер үзгәрде инде ул безнең тормышта. Ләкин белгәнегезчә без 5нче августтан ишек алдында ачык сәхнәдә спектакльләр куя башладык. Булай карап торышка тамашачының кәефе, тамашачының алга карашы теге бик оптимистичны күренә. Менә булган урыннар сатылып беткән һәм салкын булса да, аңа да карамыйлар, барыбер килеп карыйлар спектакльләрне. Ну, Роспотребнадзор әйткән бөтен кагыйдәләрне үтәргә тырышабыз. Ул яктан әз генә уңайсызлыклар бар. Чөнки маска киеп утырырга, перчатка киеп утырырга бик яхшы түгел иде. Менә 17сеннән инде перчаткаларын салырга рөхсәт иттеләр. Шулай да әле маска кию кала. Бер-беребезне саклап, тамашачылар да, безнең үзебезнең театр әһелләре дә бер-беребезне саклап, бер-беребезне хөрмәт итеп, шулай дип эшләргә язсын. Монда альтернатив чараларда уйлап таба башладылар. Аңлашыла, концерт залларында инде үткәреп булмады, ләкин Фәнис әфәнде, сез әйттегез, менә шул урамда үткәрүләрне, анда кемнәрдер онлайн системага күчә башлады. Ул барыбер бит инде финанс яктан әллә ни зур керем китермидер. Һәм ниндирәк киртәләр туа аларны үткәргәндә. Менә шул битлек, перчатка киеп утыру дидегез. Кешеләр ниндирәк фикер калдыра менә ул тамашалардан соң дип әйтик. Чыннан да безнең тамашачыларыбыз да, үзебезнең артистлар да бик сусаган очрашуга. Онлайн, дөресен әйткәндә, туйдыра да башлады инде ул. Югыйсә без онлайн эшләдек һәм хәзерге вакытта да эшлибез. Безнең YouTube каналларында да бар спектакльләребез. Без социаль челтәрләрдә дә эшлибез. Менә 5нче августтан ишек алдында безнең ачык һавада куя башлаганнан соң тамашачының шул хәтле сусаганлыгы күренде. Монда инде кайт килгән кешеләр булды, Казанныкы гына түгел, билетларны алып, килгәннәр Мәскәүдән килгән кешеләр дә булды, төрле районнардан килгән кешеләр дә булды, төрле шәһәрләрдән, безнең республикадан гына түгел, чит шәһәрләрдән килгән кешеләр дә булды, регионнардан. Шуңа күрә бер яктан без халыкның устаганлыгын күреп торабыз, ләкин икенче яктан халыкның куркуы бар. Халыкның шушы менә 4-5 ай эчендә кирип калган куркуы, шөбһәсе, ул барбер күренә әле. Хәзерге вакытта нишәмен икән, ничек булыр икән, барганнан соң ничек итеп кертерләр, ничек утырабыз дигән куркулар бар. Ләкин тора бара бу куркулар бетер дип уйлыйбыз. Чөнки һәр көн сайын, икенче көн барбер безнең күңелләрдә оптимистик рухны күтәрә һәм үзебез дә күреп торабыз. Безнең артистларыбыз да, тамашачы да бер-берсенә якынаялар көннән-көн. Менә без 20 көнне ачып җибәрәбез, ачык сәхнәдән китеп, үзебезнең бинабызда ачабыз сезонны. Бу соңгы премьера Карурман премьерасы белән ул 2 көн барачак безнең, һәм аннан соң инде план буенча безнең спектакльләр каралган, репертуар уже эшләнеп куелган. Август аена да, сентябрь аена да, октябрь аена да безнең планнарыбыз бар һәм гастрольләребез булачак Мәскәүдә, безнең ноябрь аенда. Ул планнарында үтәргә тырышырбыз. Күп кенә чыгышлы спектакльләребез дә бар. Шуңа күрә бик өметләнеп алга таба шит менә бу тышкы факторларга әллә ни игътибар итмәскә дә тырышасыз. Һәм без шул артистлар белән сөйләшкәндә күпләр борчылган иде, әле халыкның финанс халаты да начарайыр дип. Фәнис әфәнде, килешерсез микән, финанс хәле начараю сәбәпле кеше әзрәк йөри башламас микән дигән рәктә борчу бар иде. Сез менә ничегрәк уйлыйсыз икән? Алга таба халык азаймас микән залларда? Финанс ягыннан инде ул булгандыр. Күп кенә кешеләр үзләренең эшләрен югалттылар, күп кенә кешеләр акчаларын кимерәк ала башладылар дип әйтик. Ләкин менә шушындый вакытта бигрәк тә кирәк рухи азык алырга.
Шушындый вакытта бигрәк тә кирәк тышкы яктан түгел, ички яктан, рухи яктан боерга. Һәм рухи яктан сынмаска кирәк безнең кешеләребезгә. Менә ул яктан инде театрлар күп кенә җирләрдә булмасын, күп кенә илләрдә булмасын, беренче урында тора. Безнең Татарстаныбызда бигрәк тә, безнең татар халкы инде ул элек-электән ияләнгән. Ул элек-электән эшендә җырлап эшләгән. Ул элек-электән бер-берсе белән сөйләшкән. Шәй эчсәләр дә сөйләшеп утырганнар. Аларга бер-берсе белән менә шундый артистлар белән күзгә-күз карашып сөйләшү кирәк. Шул вакытта гына алар нык булырлар, шул вакытта гына күңелләре тыныч булыр. Һәм киләчәк көннәргә аларның ныклы адымнары һәм ныклы ышанычлары булыр. Мин бер дә уйламыйм, алай кеше рухи азыкка акчасын жәлләр дип, шундый ук ул ипине ашаганнан да күбрәк кирәк. Хәзерге вакытта менә шундый рухи азык алу. Бар безнең акчалары бик булмаган кешеләргә дә, акчалы кешеләргә дә без һәр вакыт ул ягын карап торабыз һәм үзгәртергә һәм кертергә әзербез.